Hayırlı kеш efirde yanılıklar, studiyada мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Халық білен қолға қол тұтынып, ауыл жерліктерінде халық жиынлары бара. Кеңешілі штат қауымыз, оқытушылар традицион август кеңешмесіне әзірләнә. Балалар хақына жауаплы хезмәтләр балаларның иминлеген қойғырта. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Авыл җирлекләрендә халык җыеннары бара. Бу атнада 6 авыл җирлеге башлыгы башкарылган эшләр буенча хисап тотты. Крашуран һәм Вераш баш авыл җирлекләрендә узган җыеннарда безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Әлеге җирлекләрдә халык җыеннарга актив йөри, әмма яшьләр санаулы. Нигездә урта һәм өлкән буын вәкилләре. Бу яшьләрнең читкә китеп эшләүе белән дә бәйледер. Крашуран һәм Вераш баш авыл җирлекләреннән Рәмилә Сәләмова репортажы. Крашуран авыл җирлеге территориясендә булган 191 хуҗалыкта Бүген 369 кеше яши, шулар арасында 185 кеше 3 яшендәгеләр. Әлеге авыл җирлеге район үзәгеннән ерак урнашкан булса да, халык актив тормыш алып бара. Крашуран авыл җирлеге башлыгы Радик Сафиуллин агымдагы елның 6 аенда башкарылган эшләргә тукталды. Җирлектәге урам юлларын гравий белән түшәлгән, ел саен 2 тапкыр кырыла, өстәп гравий салып ремонт үткәрелә. Җирлектәге авылларның юл кырларын шүкүләннәр белән чагылып чистартылып торыла. Шулай ук кышкы чорларда урам юлларын кардан һәр даим чистартылып торыла. Авыл җирлегендә бер төп гомуми белем бирү мәктәбе эшли. Узган елда укучылар саны 15 булса, бу уку елында мәктәптә 11 укучы белем һәм тәрбия алыр дип көтелә. Җыенда катнашкан район башлыгы Альберт Хуҗин үсеп килүче буынны саклау мөһимлеге турында искәртте. Райондашларыбызны ватаныбызга тугры булырга чакырды. Верашбаш авыл җирлеге составында булган Иске Вераш һәм Верашбаш авылларында тормыш кайный кебек тоела. Верашбаш авыл җирлеге башлыгы Зөлфия Галиева халыкның тырыш булуын билгеләп үтте. Бүгенге көндә безнең авылда 585 кеше яши. Төрле яшьләр бар инде, безнең яшьләребез дә бар. Бүген менә безнең быелгы елда 2 бала дөньяга килде. Аллага шөкер. Бүгенге көндә инде безнең авылыбызда күп эшләр эшләнелде. Менә быел җәйге яңгырларда безнең күперләр киткән иде. Шул күперләрне ясадык. Авылдашларыбыз ярдәмендә һәм Альберт Робертович инде үзенең ярдәменнән ташламады һәм био оешмасыннан күп ярдәмнәр туеп эшләдек. Җирлек халкы район күләм узган чараларда, авыл җыеннарында һәрчак актив катнаша. Авылның чисталыгын саклау һәм аны төзекләндерү эшләрендә дә бердәм булулары сөендерә. Яңгырлар күп яу нәтиҗәсендә безнең авылның 3 күперен яңгыр сулары алып китте инде. Ул күперне биорабочилар эшләп бетергәчтән инде авыл халкы күмәк җыелып, анда өмә үткәрдек. Яздан бирле зиyaratыбызга өмә үткәргәне югы, икенче көнлек зияратка менеп бар авыл халкы бик күп кеше җыелган инде. Зияратны чистарттык. Район башлыгы Альберт Хуҗин җирлекнең эшчәнлегенә һәм халыкның бердәмлегенә югары бәя бирде. Шулай ук район эшчәнлеге турында сөйләде, мөһим үзгәрешләргә тукталды. Авыл халкы җирлек торышына да, район тормышына да битараф түгел. Әлеге җыеннан да күренгәнчә, алар һәр нәрсә белән кызыксынып яши. Рәмилә Сәләмова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Урып җыю бара, хәер бара дип әйтү дөреслеккә туры килеп бетми. Даими итеп салган яңгырлар эштә тоткарлык тудыра. Комбайннар басу янында яңгырлар туктаганын көтәргә мәҗбүр. Соңгы мәгълүмат буенча районда 20139 гектарда икмәк җыеп алынган. Бу урып җыю башкарыласы мәйданның 27,4%-ында эш төгәлләнгән дигән сүз. Август мөслимографиясында урып җыю барлык мәйданның 61,6%-ында тәмамланган. Туган якографиясында бу күрсәткеч 51,7, Исламовта 46,1%. Гектар бирәме уртача 27,4 центнерны тәшкил итә. Бу атнада мөгаллимнәр киңәшмәгә җыелды. Традицион август конференциясе кысаларында предмет укытучылары узган уку елына нәтиҗәләр ясый, яңа уку елына бурычлар билгели. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә секция утырышлары бара. Шул хакта тулырак Гөлназ Җәлилова. Великая Отечественная война началась в 1900, дополни. Укытучыларның август киңәшмәсе һәр елдагыча район методик берләшмәләрендә үзара киңәшләшү, фикер алышу, алдагы уку елына эш планлаштыру форматында уза. Белем бирүдә һәр предмет мөһим. Шулай да рус теле һәм әдәбияты укытучыларына эш йөкләнеше аеруча зур.
Сегодня на секционном заседании анализируется работа методического объединения за 2023-2024 учебный год, анализ результатов единых государственных экзаменов, то есть ГИЯ по русскому языку, корректируется качество знаний учащихся. Учителям рекомендуется детальный анализ каждого ребенка и индивидуальная работа с каждым ребенком в течение учебного года. Методик бірләшмәдә 30-дан артык укытучы, барысы да югары белемле, һәм инде югары категориялы укытучыбыз безнең 7 укытучыбыз бар, һәм инде профессиональ яктан барысы да аларның көчле дип әйтәсе килә. Һәрбер балага якын килеп, алар белән тагы даими эшләп, тагы да яхшырак результатлар күрсәтергә ниятләп кайтып китәбез бүген. Фән техникада үзгәрешләр зур тезлек белән барган заманда технология фәнен укытуда да яңалыклар булып тора. Безнең инде хезмәт дәресе елдан-ел актуальләшә. Безнең хәзерге вакытта районыбызда 25 укытучы укыта хезмәт дәресеннән. Һәм инде безнең елдан-ел яңарышлар да керә. Ул безнең робототехника, роботлар белән шөгыльләнәбез. Безнең инде уң зур яңалык бу уку елында безнең хезмәт фәне içinde яңа өлеш барлыкка килде, үзенең сызым була инде. Район мәгариф учреждениеләрендә бу уку елында барлыгы 76 тәрбияче, 341 мөгаллим хезмәт куячак. Бу сан узган елгыдан 40-ка кимрәк. Яңа уку елында кадрлар составы 2 яшь белгеч белән тулыланачак. Секция утырышында катнашкан һәр педагог җитди сөйләшүләрнең нәтиҗәле булачагына, алга куелган бурычларның тиешенчә үтәләчәгенә ышана. Гүнәр Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит. Шул исемдәге чара күп балалы аз керемле гаиләләргә ярдәм итү максатыннан оештырыла. Быел ул 17нче тапкыр үтте. Шул рәвешле янәшәләр 1нче класска баручы 20 баланы сөендерде. Күп балалы авыр тормыш хәлендә калган аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга 1нче сыйныфка баручы 20 укучыга мәктәп кирәк-яраклары, канцелярия товарларыннан торган комплектлар салынган букчалар тапшырылды. Бу елны да инде шулай ук мәктәптән тешләр үзәгенең хезмәткәрләре әлеге акциядә катнашырга ярдәм итә, оештырырга ярдәм итәбез. Бу елда менә шундый ромашкалар ясадык. Күрәсез инде кешеләр ала ромашкаларны. Ромашка һәр ромашкаларның инде язылган исемнәр кемнәргә бирелә. Портфельләрне алуда Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Руслан Гаджиев та ярдәм күрсәткән хәйрия акциясында район башлыгы Альберт Хужин да катнашты. Мәктәпкә кергәч, сезнең алдыгызда бик матур шундый менә мөмкинлекләр ачыла. Җырларга өйрәтәләр, укырга өйрәтәләр, язырга өйрәтәләр. Спорт белән шөгыльләнеп, спортсменнар булачаксыз күбегез. Шуңа күрә бик кызыклы һәм бик җаваплы вакытта керәсез. Һәм ул сездән генә тырышып, әнигезне тыңласагыз, укытучыгызны тыңласагыз, сезнең барысы да бик шәп булып чыгачак. Хәйрия акциясында Мөслим электр элемтәсе үз елы җитәкчесе Марсель Ахлиев та катнашты. Бу көнне ул 6 балага мәктәп кирәк-яраклар салынган портфельләр бүләк итте. Хорошее мероприятие. Каждый год мы тоже стараемся участвовать в этой акции и надеемся, что никто не останется в стороне. Хәйрия акциясе 25 августка кадәр дәвам итәчәк. Аның барышында 160 балага портфельләр, уку кирәк-яраклары, мәктәпкә киемнәр алу өчен район кибетләренә сертификатлар тапшырылачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Балаларда транспорт иярле. Яшүсмерләр арасында мотоциклда, питбайкта һәм башка шундый транспортта йөрүчеләр күп. Әмма транспортта йөрү кагыйдәләрен белүчеләр һәм үтәүчеләр генә санаулы. Шул сәбәпле юл транспорт һәлакәтләренә очрап, зыян күрүчеләр, хәтта һәлак булучылар да бар. Бали булмаган балалар белән эшләү һәм юл хәрәкәте иминлеге буенча район комиссияларының берләштерелгән утырышында сүз балаларның иминлеге турында барды. Әлеге кадрлар төнлә Мөслим урамнарында төшерелгән. Күргәнегезчә, егетләрнең барысы да иминлек таләпләрен үтәми. Ике авыл арасында да шулай йөрүчеләр аз түгел. Узган атнада мотоцикл иярләгән 16 яшьлек яшүсмер һәлак булды. Республикада механик транспорт белән идарә итүче балалар катнашында 7 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Җәй башыннан 3 бала һәлак булган, 4 бала җитди имгәнүләр алган. Бурычлар тора, авыл җирлекләре алдында, мәгариф өлкәсендә кешедә нинди мотоцикллар бар икәнен, аларның маркаларын белергә тиеш, алар белән бергәләп, аларның әти-әниләр белән бергә эшләргә тиеш. Әлбәттә, шулай бергә эшләгәндә генә ниндидер
нәтиҗә булыр. Һәм инде без шушы нәтиҗәне үтәр өчен бөтен райондагы, бөтен әти-әниләр белән, халык белән бергәләп эшләргә тиешбез. Иминлекне тәэмин итү максатында район прокуроры чараларны көчәйтергә чакырды. Нәрсә генә дисәк тә, мотоцикл мопедны балага әти-әни алып бирә. Шуңа әти-әниләр белән сөйләшергә кирәк. Ул балалар юлларда бик куркыныч йөриләр. Светофорларда маллар тутап тормыйлар, ничек кирәк шулай чабалар. Бу мотоцикллар белән общественный пользование юлында йөрергә ярамый. Буларга әгәр дә без тотабыз икән, бу вакытта без аларга 5 меңнән 15 меңгә хәтта әниләренә штраф салабыз. Мошалар штраф стенка җибәрәбез. Штраф стенкалар мотоциклны торуга 1000 сумнан артыграк. Балаларына бу уенчыкларны сатып алып биргәнче әтәйләр әзрәк уйласыннар иде. Әгәр дә без аларны шакыртып китерсәк, үзләренә 535 меңчә беркетмәтәләр һәм комиссия карала. Район күләм ата-аналар җыелышында да сүз балаларның иминлеген тәэмин итү турында барды. Аны мәгариф идарәчесе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина үткәрде. Җыелышта башкарма комитет җитәкчесенең социаль-мәдәни мәсьәләләр буенча орынбасары Марина Бадретдинова, Ичке эшләр бүлеге җитәкчесе Альберт Шакиров та катнашты. Бер баланы югалттык. Былтыр берәү, быел берәү, алдагы елны бер бала төрле тән җәрәхәтләре алды. Елда шушы әйбер кабатлана һәм инде йокы сәгате кергәч укучыларыбызның мотоциклларны кычкыртып йөрүләре, ниндидер әдәпсезлек күрсәтүләре очраклары борчый. Әти-әниләр белән бергә аңлашып, кулга-кул тотынышып эшләгән очракта минем нәтиҗәсе булыр дип әйтәсем килә. Балаларның иминлеге өчен өлкәннәр җавап бирә. Яшь үсмерләргә юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәтүдә безнең бурыч. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Мишенега ату, окоплар чистарту, үзеңә һәм иптәшеңә медицина ярдәме күрсәтү, Батыр батальоны сугышчылары хәрби әзерлек күнекмәләрен камилләштерә. Тренировкалар үзә хәрби округтагы махсус полигоннарның берсендә уза. Анда төрле ситуацияләргә әзерләнү өчен барысы да бар. Республика хакимияте егетләрне һәм аларның гаиләләрен кирәкле әйберләр белән тәэмин итә. Ватанны яклаучылар турында Александр Халин әзерләгән репортаж. Өйрәнүдә авыр булса да, сугышта җиңел. Бөек полководец Александр Суворов тарафыннан әйтелгән бу сүзләр бу көннәрдә Татарстанның Батыр исемле батальоны сугышчылары өчен иң кулай булган аңлатмасы. Полигонда егетләр хәрби әзерлектә белемнәрен камилләштерә. Сугышчыларның һәрбер хәрәкәтен Бакал кушаматлы 1-нче рота командиры игътибар белән күзәтеп бара. Ират Батыр сафларында иң тәҗрибәлеләренең берсе. Тренировкалар авыр, ләкин шунсыз булмый. В одну сторону 200 метров, в другую сторону 200 метров. Полные выкладки, это тяжеловато для состава. Многие из гражданки, многие не служили в армии, для них это хорошая встряска. Поправить свою физическую мощь. Егетләр сынатмыйлар, хәтта командирлар да үз солдатларының шундый ынтылышларына гаҗәпләнәләр. Батыр исемле батальонның нигезен Татарстаннан килгән егетләр тәшкил итә. Аларның барысының да максаты бер – ватанны яклау. Думал долго. И в итоге, потом подписал, и вот я вот уже здесь тренируюсь, и о своем выборе не жалею. В полигоне, наверное, около месяца, вот как прибыл, у нас начались учения, вот, и нас усердно тренируют и по окопам, по стрельбам, оказание первой медицинской помощи. Үзенең автоматын Гарри Поттер кушаматлы сугышчы тылсымлы тояк дип атый. Ә менә Шарык кушаматлы снайпер үзенең автоматын сөйгән исеме белән атаган. Винтовку я назвал Татьяной, Танька. В честь жены. Верно, безотказно. Күнегүләрдә Батыр сугышлары ату коралы гына түгел, җиңелүнең авыр чараларын да кулланалар. Огонь по готовности стоя. Выстрел! Батыр исемле Татарстан батальонын республика хакимияте даими рәвештә игътибар үзәгендә тота. Һәр сугышчы бөтен кирәк-ярак белән тәэмин ителгән. Аю кушаматлы сугышчы экипировканы зур сумкага көчкә генә сыйдыруын искә алды. Форму получили медицину, наколенники, налокотники получали. Очень много чего получили, когда уезжали из Казани. То есть там целый баул, даже выдали сапоги на зиму уже заранее. Поддержка ощущается.
Батыр батальонын тәҗрибәле офицер җитәкли. Хылыш кушаматын ул гадәти булмаган сөйли белгәне өчен лейтенант булган вакытта ук алган. Лаеклы егетләрне сайлаганнар ди ул. Шулай ук ул рус кешесен сугышырга өйрәтергә кирәкмәгәнлегенә дә яңадан ышанган. Люди, которые моего возраста не служили в армии, впервые заключили контракт и приводишь на полигон, а уже стреляют на отлично, попадают в мишени, бегают, прыгают. И такое чувство, что он всегда бегал с автоматом по полю боя, и ничего страшного. Здесь главное дать вспомнить свои исторические корни. Әлбәттә, егетләр өчен тыл ярдәме бик мөһим. Гаиләләрендә бар да яхшы икәнен белгәндә, сугышчылар тагын да тупланганрак хезмәт итәләр. Бу мәсьәләне республика хакимияте контрольдә тота. Муниципалитетларда төрле ташламалар бирә. Якыннарны ташламаячаклар, бездә сугышлар юк. Димәк, сугышчан бурычта үтәләчәк. Весь мир вокруг трещит по швам, и раны набухают кровью. А мы, как прежде, держим щит, пустому вопреки злословию. Умолкни, злобная волва. Мы заявляем поименно. Россия все еще жива. Не пали отчие знамена. Фәрдә Гайнтинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Узган атнада төзүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Шул уңайдан Сабантуй мәйданының татарих атасында тантаналы чара узды. Анда җирлегебездәге төзелеш оешмалары вәкилләре катнашты. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Төзүчеләр көне уңайыннан Сабантуй мәйданының татар хатасында бәйрәм чарасы үткәрелде. Онда җирлегебезнең төзелеш оешмалары җитәкчеләре катнашты. Безнең өчен һөнәри бәйрәм төзелеш эшләрендә бик күптән эшләмәсәк тә, без үзебезнең хезмәтебезне яратабыз. Коллегаларыбызны хөрмәт итәбез. Мәктәпләрдә, күп катлы йортларда төзекләндерү эшләре башкарабыз. Үзебезнең эшебез белән горурланабыз. Район башлыгы Альберт Хожин төзүчеләрне сәламләп, һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итте. Тырыш хезмәтләре өчен бер төркем райондашларыбызга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Район мәдәният йорты үзешчәннәренең концерт номерлары бәйрәмнең бизәге булды. 13 елдан бeri хезмәт итәм. Төзелеш, дуалар, басуларны киптерү, басуларга калифкар ясау, эшләр башкарабыз. Менә гомерем буе 40 еллап омтыла эшләдем, тапшырылып. Шушы бәйрәмне белән барлык төзүчеләрне бәйрәмнәр белән күңелдән котлыйм. Киләчәктә дә шундый мөселманнарга булган матур үйләр, зданиялар кебек шулайтып эшләргә ясамат иттереп барлык халыкны куандырып. Бу көн Мөслим районы өчен аеруча истәлекле. Җирлегебездә алып барылучы күләмле төзелеш эшләре район үсеше күрсәткече. Мөслимдә быел да 20дән артык төрдәге хөкүмәт программасы гамәлгә ашырыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Физкультурачылар көне дә үзенчәлекле төстә билгеләп үтелде. Бу көнне Рус Шуган авылында пляж волейболы буенча ярышлар үтте. Бәйгедә җанатарлар да күп иде. Ярышларны Рус Шуган авыл җирлеге яшьлек спорт сәламәтләндерү комплексы белән берлектә ел саен уздыра. 15нче ел рәттән үткәрелүче әлеге чара быел лаеклы ялдагы физкультура укытучысы Павел Устеряков призына оештырылды. Уже 15-й год проводятся соревнования по пляжному волейболу. Приезжают команды из Муслюмова, шуганские ребята, из Челнов, из Башкирии, с Нагайбака приезжают. Этот волейбол проводит учитель физкультуры, сейчас уже пенсионер, Устеряков Павел Петрович. Много лет назад организовали и очень нравится нашим ребятам, девочкам и мальчикам. Они с удовольствием играют уже много лет. Бәйге бүләкләү мизгелләре белән башланды. Спорт дөньясына керткән өлеше һәм үсеп килүче буынны тәрбияләгән өчен Павел Устеряковка Рус Шуган авыл җирлеге башлыгының мактау грамотасы һәм истәлекле бүләге тапшырылды. Бу пляжный волейбол, как и любой спорт, кешене һәр вакытта алга омтылдыра. Аны русча әйтсәк развивать та. Менә бу площадка 2008 елда төзелгән. Бердән-бер площадка пляжный волейбол буенча. И 9-нче елда менә бу әниләр ярышлар башланып китте. Я занимаюсь волейболом с 3 класса. Мне эта игра очень понравилась с самого начала. Меня на эту игру потянул Басорин Сергей Михайлович. Очень ему благодарен за это. Возил на соревнования, все очень, изначально понятно, уж не очень получалось. Но вот сейчас я занимаюсь, постоянно играю, все в команде, все очень нравится.
Всем рекомендую. Волейбол топ. Пляж волейболында 8 команда көч сынашты. Башкортстан Республикасынан да ойында катнашырга 2 команда келген иде. Данил Кашапов һәм Никита Кузнецов ойында беренче урынны яулады. Кызлар арасында Сюзанна Кузнецова һәм Анастасия Васильевага тиңнәр булмады. Җиңүчеләргә медальләр, мактау грамоталары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, Мирим Авзалова сезнең белән сау булашам, ә сезне тап шулар көтә. Бездән айрылмагыз.